Тапшыруның алдагы котлау сәламен без Сызрань шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең матур, юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Шарафутдинова Гүзәл Рөстәм кызы каршылый. 30 яшьлек туган көне белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Наил, кызы Айсылу, әнисе Зөлфия, әтисе Рөстәм Мифтахутдиновлар, сеңлесе Алсу, тормыш иптәше Денис, племянник Русланчик котлап, җылы теләкләрен юллыйлар. Балам диеп, җаным үзгәләнә, балакаем читкә киткәндә. Тәрәзәдән күзләремне алмыйм, кире кайтыр вакытың җиткәндә. Йөрәк парәм син диеп сулкылды, йөрәгемнең бөтен әгъзасы. Сәгатьләрем әкрен атлый төсле, син яңадан өйгә кайтканчы. Сау сәламәт кайтуыңны телим, шат елмаеп туган өеңә. Бәхет нуры кунар иде бәлки, сине заргып көткән йөземә. Шундый юллар белән башлаганнар әлеге хатны сезне яратып яшәгән әти-әниегез. Беренче татлы балабыз туган мәлне искә алам. Шул чак без Рөстәм белән иң бәхетле кешеләр булганбыздыр. Безнең җаныбызны тынычландыручы, сеңлесе өчен иң беренче киңәшче һәм сердәшче, яраткан кызыбыз кечкенәдән үк бик тырыш булып үсте. Олыгаеп, үз эшенең олы дәрәҗәле белгеченә әверелде. Аны эшендә хезмәттәшләре дә хөрмәт итәләр, дуслары да чын күңелдән яратып яшиләр. Безнең горурлыгыбыз булган балабыз үзе дә татлы баласына чын әни була ала. Кызын үлеп яратып, аның өчен бар көчен биреп, күпләргә үрнәк булып, сөекле тормыш иптәше, киявебез Наил белән яшәп килә ул. Аралар ерак булмау сәбәпле, ул безгә еш кунакка килеп, көн сайын шалтыратып тора. Кирәк икән, килеп тә җитә. Аллага шөкер, тәүфыйклы, мәрхәмәтле бала тәрбияләгәнебезгә без бик куанабыз. Сөекле апакаем, син минем өчен әнием сыман ук бик кадерле җан кардәшем. Һәр вакыт карашлар туры килмичә, балачакта еш кына нидер бүлешеп үссәк, бүген мин аңлыйм, синең бар булуың минем олы шатлыгым. Кайгымны, моң-зарымны да тик сиңа сөйләп, киңәш синнән таба алам. Раббым, алда да шулай, апа-сеңел булып, бер-беребез өчен бик кирәк һәм терәк булып яшәргә язсын. Син минем бар яклап та үрнәк өлгесе. Татлы җимешебез, сиңа 30 яшь тула. Бу бик матур, хатын-кызлар өчен яшеннәрдә яшнәгән гомер мәле. Сиңа ихластан бары исәнлек, саулык, дөньяви бәхет, күңелсезлекләргә юлыкмавыңны телибез. Ниләр генә булмасын, бу авыр тормышта белеп яшә, синең янәшәңдә гаиләң гел булыр. Без барыбыз да сине яратабыз, алтыныбыз. Кызым минем, алтыным, син мәхәббәт җимешем. Шундый саф син, әйтерсең лә челтерә баккан инешем. Эшкерсез, йомшак һәм назлы, гөнаһсыз йөрәк парәм. Нәфислегең, чисталыгың йөрәгемә кайнар дәвам. Бәхетле бул, кайгы күрмә, бул син гел дә янәшә. Тормышыңнан тәмнәр табып мәңге-мәңге рәхәт яшә. Котлы булсын кызым, юбилеең. Барыбыз да сине котлыйбыз. Бүләк итеп матур бәйрәмеңә иң матур җыр сиңа юллыйбыз. Хөрмәтле Гүзәл Рөстәмовна, ихлас күңелдән бар теләкләргә дә кушылабыз. Бүләккә якыннарыгыз сайлаган җырны сезгә юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Буе шушы бәйрәмнәрне каршыласак иде гел бергә. Йөрәкләрне йөрәкләргә бәйләп, күзебезне алмый күзләрдән. Һәр вакытта улы максатларга барсак иде бер күзләрдән. Син тугансың җиргә бәхет өчен, күктә ул күктә ул көн йолдыз кабынгандыр.
кәүсәрләре